Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада ул 24 яшендә танк командиры була, махсус хәрби операция зонасында беренче көннәрдән үк Набик кушаматлы сугышчы үзенең хезмәт юлы, бүләкләре һәм киләчәккә планнары белән уртаклашты. Әлмәттә 2 сабыйның кинәт үлү очрагы теркәлгән. Бу узган елның күңелсез статистикасы. Мондый фаҗигаларны булдырмый калырга мөмкинме? Ата-аналар балаларын карауда нинди кагыйдәләрне үтәргә тиеш? Бу хакта балалар поликлиникасында фикер алыштылар. Туган якны өйрәнү музеенда мамык һәм каурыйлар очты. Музыка көллияте студентлары яшьтәшләренә, физкультура көллияте студентларына каз өмәсе йоласын күрсәттеләр. Заря яшүсмерләр клубы тәрбияләнүчесе истәлегенә окоп шәмнәре ясаганнар. Станислав Щербинин 19 яшендә махсус хәрби операция зонасында һәлак була. Фронтка ярдәм итүче волонтерлар ЮВТ-24 төшерү төркеменә аның кыска, әмма героик тормышы турында сөйләделәр. Давайте подрезать один картон туда положить. Туда. Вот тут. Фронтка ярдәм итәргә һәм югалтуны җиңеләйтергә Заря яшүсмерләр клубында төрле яшьтәге кешеләр җыелды. Тик бер максат белән. Волонтерлар һәлак булган тәрбияләнүчене искә алу өчен окоп шәмнәре ясыйлар. Данное мероприятие посвящено... Чара әлеге клубта тәрбияләнүче Станислав Щербининга багышлана. Ул кадет мәктәбендә укыды һәм 4 гыйнварда һәлак булган. Станислав үзенең хәрби юлын узган елның көзеннән башлаган. Ул армия сафларына чакырыла. Анда контракт буенча хезмәт итүгә килешү төзи һәм махсус хәрби операция зонасына китә. 19 яшендә һәлак була. Бу мастер-класска килгәннәрнең барысы өчен дә безнең җиңү матур сүзләр генә түгел. Наши ребята, которые... Безнең алгы сызыктагы егетләребез, без тыл кешеләре, алар турында уйлаганны белергә тиеш. Һәм җиңүне теләсә нинди ысуллар, теләсә нинди мөмкинлекләр белән якынайтырга тырышабыз. Шәмнәр әзерләү буенча эш итү тәртибе күпләргә билгеле инде. Монда катнашучылар арасында яңа кешеләр юк диярлек. Әзер шәмнәрне яшүсмерләр клубы фронтка гуманитар йөк белән бу атнада ук җибәрәчәк. Ул 24 яшендә танк командиры була, махсус хәрби операция зонасында беренче көннәрдән үк. Набик кушаматлы сугышчы үзенең хезмәт юлы, бүләкләре һәм киләчәккә планнары белән уртаклашты. А вот на каком вы танке воюете? Ну, сначала я ездил на 372, сейчас уже стою на должности командира танка 62. Т-62 старый же есть. Набик кушаматлы танк командирына нибары 24 яшь, ул балачактан ук хәрби булырга хыялланган. Армиядан соң танк оператор наводчигына укый һәм бүлү буенча Абхазияга эләгә. Анда контракт төзи. Ярты ел узгач махсус хәрби операция башлана. Был такой вопрос, кто хочет. Кем тели дигән сорау булды, ләкин бездә беркем дә юк димәде. Барысы да ризалашты, барысы да китте. Башта авыр була, бигрәк тә 3 ай урманда яшәргә туры килгәч, тик сугышчылар төшенкелеккә бирелми. Откопали себе яму, чтобы танк поставить. Танкны куяр өчен чокыр казыдык, ботаклар белән капладык. Даими рәвештә 3 ай 90 көн менә шулай эшләргә чыгып йөрдек. Танкта утырасың, урамга чыгып чәй эчәсең дә кабат шул тартмага кереп утырасың. Набикның 3 бүләге бар, берсе яраланганнан соң алына, аның танкы ут астына эләккән була. Вот это уже вторая медаль, это за разминирование. Икенче медаль инде миналардан арындырган өчен без анда бер колоннаны озата бардык. Юлны да чистартырга кирәк булды. Бу инде хезмәттәге уңышлар өчен дәүләтнең министрлык бүләге түгел, батальонның сувенир бүләге. Барлык медальләрнең дә 2 ягы бар, икенче ягында якыннардан аерылу. Самое сложное, это, наверное, то, что... Иң катлаулысы өйдән еракта булу. Барыбер туганнарыңны һәм якыннарыңны бик сагынасың. Шундый вакытлар була. Иң катлаулысы туган илне сагыну, калганына түзеп була. Ялында Набик күбрәк вакытын туганнары, әтисе белән үткәрергә тырыша. Геройның тыныч тормышка да планнары күп. Институтта укуын дәвам итү, хәзергә үзенекләре янына фронтка кайтырга. Все равно с ними всегда на связи, как дела. Барыбер алар белән һәр вакыт элемтәдә хәлләрен белешәсең, көн саен язасың. Алар барыбер иптәшләр генә түгел, гаиләгә әвереләләр.
Әлмәттә 2 сабыйның кинәт үлү очрагы теркәлгән. Бу узган елның күңелсез статистикасы. Мондый фаҗигаларны булдырмый калырга мөмкинме? Ата-аналар балаларын карауда нинди кагыйдәләрне үтәргә тиеш? Бу хакта балалар поликлиникасында фикер алыштылар. По ряду исследований говорят о том, что Кайбер тикшерүләр буенча кинәт үлем куркынышы кискен гипоксик синдром һәм асистолия фонында орта дип сөйлиләр. Асистолия йөрәк тибешенең кимүе, гипоксия органнарга һәм тукымаларга кислород барып җитмәү. 14 көннән алып 1 яшькә кадәрге балаларның үлемен аңлатып булмый торган дип атыйлар. Шул ук вакытта хәрәкәтле рольне хәтта караватта уйный ала. Многие родители сейчас обвешивают кровать. Күп кенә ата-аналар караватка төрле әйберләр эләләр, мода үз кагыйдәләрен әйтеп тора. Баланың йокы урынын бизәргә телиләр, төрле уенчыклар, мендәрләр белән каплыйлар. Балага саф һава керүе кыенлаша. Узган ел Әлмәттә 2 айга кадәрге балаларның 2 кинәт үлем очрагы теркәлгән. Шуңа күрә табиблар күптән түгел әни булган хатын-кызлар белән даими рәвештә аңлату әңгәмәләре алып бара. Мы проводим 2 раза в неделю лекции. Без атнага 2 тапкыр балалар травматизмы, сабыйлар үлеме синдромы буенча лекциялар үткәрәбез. Һәр көнне хәтта сәгать сайын әниләр килә. Шәфкать туташлары табиблар патронажга барганда үзләре белән белешмәлекләр алалар. Һәм алар бездә даими рәвештә алтын стандарт буларак. Әлмәтнең югары сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау 24 майда чыңлый. Шуннан соң алар имтихан тапшырачак, шәһәр чыгарылыш кичәсе 28 июньдә узачак. Быел Әлмәт мәктәбен 857 11 сыйныф укучысы тәмамлый. Татарстанда бала туганда 1 тапкыр бирелә торган пособие күләме артты. Хәзер бу якынча 27 мең сум. Пособиене ата-аналарның берсе ала. Әгәр икесе дә эшли икән, түләүне аларның берсе рәсмиләштерә. Әгәр икесе дә эшләмәсә, пособие билгеләнгән күләмдә түләнә. Мөмкинлекләре шикле яки 7 яшьтән өлкәнрәк балаларны уллыкка алган гаиләләр өчен түләү һәр балага 206 мең сумга кадәр арткан. Туган якны өйрәнү музеенда мамык һәм каврыйлар очты. Музыка көллияте студентлары яшьтәшләренә, физкультура көллияте студентларына коз өмәсе йоласын күрсәттеләр. Борынгы йола буенча хуҗабикә кызларны кунакка чакыра, коз эшкәртергә һәм аларга бирнә булачак мендәргә каврый тутырырга өйрәтергә. Татар мәдәниятендә коз күптән инде гаилә символына әверелде. Һәм күп кенә студентлар бәйрәм турында беренче тапкыр үз гаиләләрендә белгәннәр. Сама участвовала в детстве. Әлбәттә, миңа бу эштә катнашу ошый, чөнки мин үзем балачактан ук моны күреп үстем. Балачакта бу йолада хәтта үзем дә катнаштым. Без козларны чиметтек. Бу кызык иде, чөнки мин бик кечкенә идем, ә коз минем кебек иде. Дарить эмоции. Хисләр бүләк итү, ниндидер тарих сөйләү, проблеманың асылын җиткерү өчен без монда киләбез. Физкультура көллияте студентлары тамашачылар сыйфатында озак утырмадылар. Алар артистларга кушылып җырладылар һәм биеделәр. Мне больше всего запомнился момент. Миңа барыннан да күбрәк төрле уеннар уйнаган мизгел истә калды. Бәйрәмнең үзенчәлеге балалар музей экспонатларын аерым алганда милли костюмнарны кулландылар. Действительно круто, когда студенты Аларда беренче чиратта теория, ничек дөрес, нинди экспонатлар, нинди әйберләр, нинди реквизитлар кулланырга. Аннары инде Әлмәт музыка көллияте базасында алар үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Мондый форматта музей һәм музыка көллияте инде 13 ел хезмәттәшлек итә. Бу яшьләрне татар халкының традицияләре белән таныштыруның иң нәтиҗәле ысулы. Десантчылар союзы рус акташы мәктәбе укучылары белән волейбол уйнады. Иптәшләрчә матч хәрби-патриотик айлык кысаларында үтте. Уен киеренке һәм кызыклы булып чыкты. Яшь айырмасына карамастан укучылар көндәшләрен җиңделәр. Десантчылар союзы даими рәвештә яшьләрнең спорт рухын күтәрү өчен мондый чаралар үткәрә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.